Кул чабып каршы алыгыз, җәмәгать. Алла, субханалла, чыкты, Алла. Мин, апаем, мин ухожу. Вот тот микрофон бирим әле, үзем бирәм. Бар, ерак тор, ерак тор. Сыер исе килә синнән. Сыер исе килә. Мин бит французский одеколон сөртеп чыккан идем. Җитәме шушы, әйе? Әйтәм җиле, син сасынмыни ул, шашлык исе дип торам, төтен баскан. Апаем, килдем ә авылдан, Казан Сабан туена. Көрәшергә дип. Апаем, гомер буе көрәштек инде. И баштан аша грамота өчен көрәштек, сөт өчен көрәштек, якты көн өчен көрәштек, якты киләчәк өчен көрәштек, коммунизм өчен көрәштек. Бүтән көрәшмим инде. Көрәшә-көрәшә көтек булдык инде, апаем, әйме. Ул якты киләчәк өчен. Хәтта Сабан туйда көрәшәбез, авыл Сабан туенда. Апай, көрәшер инде, көрәшергә кешесе юк. Авылда. Бар да ул, апаем, куркалар. Айгыр Мәрьям белән көрәшергә. Апай, председатель җибәрде, Казан Сабан туена дип, көрәшеп кайт дим. Әзрәк җонымны коеп, бетеңне коеп кайт дигән булым. Авылда апаем юк бит инде андый көрәшләр. Анда баргач, анда ди телевизорга төшерәләр Казан Сабан туен ди. Сине төшерсәләр, алай-болай артыгын лыгырдама, держи язык за зубами дип җибәрде. Апай, минем лыгырда икәнне белә инде, болтун икәнне. Юк, апаем, артыгын лыгырдамадым. Менә моннан ары бер төшереп киткәннәр, и моннан элек бер. И үстерим үзем беләм мин. Апай, ферманың красный угологына, стен газетадан күчереп алдым инде статьяны. Шытырдатып укып бирдем. Ә теге операторның күзе маңгаена менде. Апаем, ахырдан барып караган идем, теге 15 ел элек коммунистлар заманында язып белгән гәзит булган икән. Соң, апаем, шул гәзитне уятырга мин вакытым бармы инде авылда яшәп, фермада эшләп. И шул гәзит укып торам инде мин, күземне авырттырып, баш катырып. Апаем, иртә таңнан чыгып чабабыз фермага инде. Эш күп, җаным, җитешеп булмый. Как монда гәзит укып жатулары? Монда чәч тарарга да вакыт юк әле. Гәзит тагын. Кара, кара, чиеленгән. Ул уже эт җоны күк. Эт тәгаме. Я ташлыйм әле. Эй, апай, менә белсәң, менә көлтә-көлтә чәчем коела менә. Башым авырта. Үләм инде, апаем, шул хөкемә чәче белән. Коела тора, коела тора шулай. Дуслаган им кичәдерек. Эй, ярар иде. Менә апай, белсәң, башым авырта, чәчем коела, көлтә-көлтә. Врачлар кияүгә чыгарга кушалар. Бик чыга инде шул, апаем, оялам. Җиденче мәртәбә кая чыгасың инде? Чишел инде, кара әле, монысы да юк. Матур тормый. Анам, анам бит апай, менә шундый вакытта теге телевизордан килеп тә мәшәкатьләп йөриләр икән әле монда, ай арасында буталып. Эшләр кеше, эштән бүлдереп. Авыл халкының эше юк дип беләләрме? Ә, апай, оператор дигән, оператор апай, телеоператор. Менә байтып камера күтәреп йөри. Менә бәләкәй генә апай, орчык хәтле генә инде. Минем янда гел юк инде. Аны кем эшкә алгандыр инде ул буе белән анда. Ну, апаем, бәйләнепме, бәйләнде бит үземә. И, әллә ошатты инде шунда. Әллә нинди сүзләр сөйләштерә, сөйләштерә, сораштыра апаем, приставать итә. Сез ди, ничек итеп ди, алдынгы доярка булып киттегез ди. Соң әйтәм, китәсең инде. Авылда бүтән кеше булмагач. Мин әйтәм, апаем, алдынгы доярка булу өчен мин әйтәм, һәр көнне иртә таңнан торып, фермага сыер саварга барам. Это раз. Во-вторых, мин әйтәм, кайберәүләр шикелле ферма малы авызыннан фуражны тартып алып, үз малыма алып кайтмаем, ни в коем случае. Өченчедән килә апаем әйтәм, тормыш шартларыбыз бик әйбәт, Аллага шөкер, шатланып бетмәслек. И менә гел бәйрәм итеп яшибез. Бәйрәм дә бәйрәм, бәйрәм дә бәйрәм, бәйрәм дә бәйрәм. Атна саен бәйрәм. Уйнарга да вакыт юк. Соң, апай, әле Яңа ел, әле 20 февраль, әле 8 март, әле 1 май, әле 9 май, әле Сабантуй, көн саен бәйрәм. Әле апаем, скоро тагын бер бәйрәм була. Әйе, менә 30 ел газ үткәргәнгә авылдан бәйрәм итәбез, Алла бирсә, юбилей булачак, әйе. Кычкыртып, Алла бирсә. Әнә газ трубалары туп-туры колхоз басуыннан килә дә Германиягә китә. Авылга кермичә генә. Безнең апаем авылга керергә торба җитмәгән бер чәк, 10 метр. Янә көздән буяп куйганнар сары буяуга газ торбасын. Кыш көне кисеп алып беткәннәр тегене, цветной металл дим. Газ торбасын. Ан бит апаем бездә караклар да дивана бит инде, дурак бит инде, 3 класс белемле томана җыен. Шул газ торбасы аермаганы кит инде моннан. Ярай апай, председатель тынычландыра, бер дә борчылмагыз ди. Алар безгә газ өчен маркалар белән түлиләр, без аларга дояркалар белән ди. И менә анысы ничек бар, тагы Ходай белсен ди. Әле менә апаем теге сайлау вакытында. Апай, сайлау бар бит әле безнең. Сайлау, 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 всенародный бәйрәм. И апаем, сайлаулар яшәсен. Сайлау яшәгән вакытта простой халык чәчәк атып кала. Сабындыр, җаулыктыр, шәлдер җыеп бушка. Менә апаем шул теге соңгы сайлау вакытында име, авылга депутатлар, кандидатлар, бюрократлар, әллә кемнәр, шуртлар, буртлар килә икән дигәч име, асфальт салып киттеләр, асфальт. Юл кырыена, канауга. Юк, бәй, аз әйбәт булды, Аллага шөкер ие. Югалмады, файдасын таптык. Бездә булган әйбер югалмый ул. Остановка ясадык ие. Әнә городка баручылар хәзер шул асфальтка басып автобус көтәләр. Әйбәт булды, Аллага шөкер ие. Апаем, автобус йөри. Авылдан районный центрга автобус йөри. Атнага 2 тапкыр. Понедельник китә, пятница обратно кайта. Бензины булса. Бу бит авылда мәйтәм тормыш шул инде, аңа теге инде әллә кая барып, телевизорга барып мәйтәм сөйләнеп торырлык түгел инде. Ул хәлләр теге мактанып инде, шулай матур гына итеп үзебезчә мәйтәм, шатланышып, атланышып дигәндә яшәп ятабыз инде, күңел генә әйтер инде. Ак куянның ак баласын, ак куянның ак баласын тотсам үтермәс идем, тотсам үтермәс идем. 88 яшькә җитсәм, 88 яшькә җитсәм, үлсәм дә үкенмәс идем, үлсәм дә үкенмәс идем. 88 яшькә җитсәм. Туктал, апай. 99 яшькә җитсәм, үлсәм дә үкенмәс идем, үлсәм дә үкенмәс идем. Абай, самодеятельность бик куәтле бездә, шуның җимешләре инде бу. Әле бүген артыгын җырлап булмый, тамак авыртып тора, першит итеп. Иртә белән фермадагы хатыннар белән самогон җибәргән егетрәк. Уйлан, дөресе шул булгач моннан инде. Монда чыгып алдашып тора алмыйм, карт башым белән ялган сөйләп. Көлеп утырган була эчмәгән кеше күк. Апай, самодеятельность бик алда бездә. Менә фермадан кайтышлыймы, җыеныбызда клубка йөрибез, кружокка, самодеятельный. Комбикорма бирәләр шуның өчен 3 кило колхоздан. Апай, бездә кружоклар бик күп, почмак саен кружок, өчәрләп тә, дүртәүләп тә, Аллага шөкер. Әле менә апаем үзем теге бию түгәрәгенә йөрим, бию кружогына. Менә яшьтән үк биергә жаратам, минем фигурам бик килешә диләр ие. Әле апаем телевизорга төшереп киттеләр биюемне. Апа матур бии икән, ямьле бии икән дип. Әйтәм, давай, давай. Ускорым әйтәм, менә пенсиягә чыгам инде. Мин пенсиягә чыккач та әйләндер шунда атна кич җомга саен. Теге ТНБ дигән каналда. Бәрме әйтәм, карап утыр, рәтле башлый бер юк инде сериаллардан башка. Аннан соң апаем тагын бер кружокка йөрим, менә теге башка артистлар булып, кыланып йөри торган кружокка йөрим мин, ие. Менә мин үзем яшьләй үк теге Рәшит Ваһапов дигән артистны бик яратадыр инде, бик сөядер инде, ие. Аны инде яшьләр белмиләр инде, менә өлкәнрәкләр хәтерләсә генә инде, ул вафат булды инде, мәрхүм инде күптәннән. Авыр туфрагы җиңел булсын, ие. Хәзер кайтыр вакыт җитә. Менә Менә апаем шуны тавыш белән кыландырып карыйммы? Әйдә, озакланып карыйм әле инде, килгән-килгән бушка китмәсен. Хәзер безнең авылда самодеятельный концерттан отрывок була, тотынып утырыгыз. Мин хәзер менә байтак әйләнеп киләм арт белән. Хәзер артистлар шулай йөри икән бит, йолдызлар сәхнәдә. Татар халык җыры Нурия. Татарстан Җөмһүриятенең халык артисты Рәшит Ваһапов язмасында. Башкара Алга колхозының Кызылъяр фермасыннан алдынгы сыер савучыбыз Мәрьям Акбашева. Абай, теге телевизорга төшкән биюм дип биеп китимме? Әйдә биим әле бит, килгән килгән бушка китмәсен. Маэстро, давай, музыка давай. Әстәгъфирулла. Эй Алла. Әйттем, соңгысын эчмә дип, тегене. Эчкән шул.